Исәнмесез, мөхтәрәм таңшыр. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Төркиянең урам ризыклары. Тапшыру тезмәбезнең бүгенге чаралышында элекке кебек үк бүген дә икмәк кебек мөһим булган җиңелчә ашамлык турында сөйләшергә телибез. Чынлыкта ул аш вакыты һәм бюджеты чикле кешеләр өчен чын коткару чарасы. Аеруча уянганнан соң тышкы аш вакытында яки көндез өйгә кайтып барганда бу камыр ризыгыннан да яхшырак нәрсә булырга мөмкин микән? Төркиянең урам ризыклары исемле тапшыру тезмәбездә шушы җирләрнең тиз, әмма шул чаклы да тәмле, ләззәтле аш суларын, ризыкларын танытабыз. Бүгенге менюда симит. Смитны моңа кадәр ашап карамагансыздыр яки исемен ишетмәгәнсездер бәлки, ләкин сез аны кайдадыр күргәнсездер. Шулай итеп, башта симитның нәрсә икәнен һәм аның нинди булуын аңлатыйк. Симит диаметры якынча 15 см булган, гадәттә кунжут орлыклары белән капланган буҗра формасындагы камыр ризык. Аның төп ингредиентлары он, су, чүпрә һәм туз. Төрле төбәктә зурлыкта һәм ингредиентларда бераз аерма булырга мөмкин. Бу, әлбәттә, аның тәменә тәэсир итә. Мәсәлән, Истанбул симиты бераз зуррак һәм йомшаграк, Анкара симиты кечерәк, кытыршырак һәм караңгырак төстә. Чөнки камыр пешерү алдыннан бәкмәзгә манылы. Бәкмәз симитка төсен дә үзенчәлекле тәмен дә бирә. Тагын бер мисал итеп, Риза һәм Кастамонуның кунжутсыз смитларын китергә мөмкин. Сез Кастамонудагы кунжутсыз смитның хәтта пляж смит дип аталуын белә идегезме? Әмма смит сүзе кайдан килеп чыккан? Ул кайчан һәм ничек барлыкка килгән соң? Бу сорауларга төгәл җавап бирү кыен. Сүзнең килеп чыгышы турында төрле фикерләр бар. Кайбер чыганакларга караганда, смит сүзе грек телендәге семидалис, манка ярмасы яки семитиз чүпрә белән пешерелгән икмәк сүзләреннән килеп чыккан. Башка карашларга күрә бу сүз гарәп телендәге самит, вак тартылган он яки манка ярмасы сүзенә нигезләнгән. Ул үз чиратында арамей, сирия телендәге самида сүзеннән алынган сүз. Кайберләр хәтта аннан да еракка китеп, аны аккад телендәге самиду сүзе белән бәйлиләр. Ул тарту фигыреннән алынган. Бу мәсьәләдә мәгълүмат чикләнгән. Язма документлар күбесенчә 1453 елдан соң, ягъни Истанбул җиңеп алынганнан соң язылган. Бу чорда Госманлы сараенда семит сүзе кулланылган. Ләкин бүгенге көндә без белгән кунжут белән капланган буҗра формасындагы семит әле булмаган. Ул вакытта семит сүзе хас, ягъни яхшы он дигәнне аңлата башлаган. Сарайдагы он саклагычлары семит ханы, он таратудан җаваплы кеше семитчи башы, сарай икмәк пешерү урыннары падишах фырыны дип аталган. Бүгенге семитка охшаш икмәк төре буҗра шәкерендә һәм яхшы сыйфатлы оннан ясалган. 1592 елда Үскүдәрдә Семиди халка исеме белән теркәлгән. Ул чордагы семитлар бүгенгегә караганда авыррак һәм зуррак булган. 18-нче гасырның икенче яртысыннан башлап халка термины кулланылыштан чыга башлаган. 19-нчы гасыр рәсемнәрендә, бирәктә чит ил сәяхәтчеләренең картиналарында бүгенге кебек үк смит сатучыларны күрергә мөмкин.
Ашыга-ашыга өйдән чыгып киттегез. Эшкә яки мәктәпкә өлгерергә кирәк һәм бик нык ашыйсы килә. Бу барыбыз да кичергән хәл. Мондый мизгелләрдә без ачлыгыбызны тиз арада бетерү шатлыгын яхшы беләбез. Нәкъ менә шушы мизгелләрнең йолдызы, каһарманы ул Смит. Бик тыгыз урамнарда, мәхәллә араларында, кызыл утта көткән чакта яки автобусга, паромга, метрога өлгерергә тырышканда, көчле тавыш белән Смитче, ягъни Смит сатучы дип кычкырып йөрүче сатучыларны күргәнегез бардыр. Смитлар башларының өстендә күтәреп йөртелгән подносларда яки якынча 2 метр зурлыктагы пыяла алгылы арбаларда тора. Әлбәттә, юл буендагы икмәк пешерү кибетләреннән яңа пешкән Смитларның хуш исен онытырга ярамый. Әгәр дә сезнең икмәк пешерү кибетеннән Смит сатып алу мөмкинлегегез булса, икмәк пешерүчеләрнең камырны ничек итеп оста һәм тиз итеп шәкилләндерүенә игътибар итегез. Камыр башта бармак калынлыгында сузыла, аннары буҗрага әйләндерелә. Шуннан соң ул сыйыкландырылган пекмәзгә маныла, кунжут урлыклары белән каплана һәм пешерелә. Һәм аннары көтеп алынган мизгел килеп җитә. Тышы кытыршы, эче йомшак, хуш исле кайнар Смит ашый башлыйсыз. Бер стакан айран яки яңа чәйдә Смит янында бик килешеп тора. Тәмле булсын. Әмма кечкенә кисәтү. Смит ашаганнан соң тышларыгызны һәм иреннәрегезнең почмакларын текшергән рутмагыз. Кунжут урлыклары калырга мөмкин. Төркиянең уран ризыклары. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу бөлемендә Анадолу ирфанының нигез ташларыннан берсе булган Садретдин Коневи турында сүз алып барабыз. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде. Кония шәһәрендәге борынгы бер мәхәлләдә купшылыктан, ясалмалылыктан еракта гади генә бер төрбә каршында басып торам. Аның янындагы тыйнак мәчет һәм агачтан эшләнгән гөмбәзле бу төрбәдә гасырлар элек бу төбәктә гомер иткән бөек гыйлем иясе Садретдин Коневи хәзрәтләре ята. Кояшның беренче нурлары Кония манаралары аша сибелгәндә бу хозур почмагында тирән тынлык хөкем сөрә. Шәһәр ыгы-зыгысыннан еракта бу төрбә алдында Анадолу җирендә туып үскән ирфан чинарының рухилыгы сизелә. Такта сандык тирәсендә искән йомшак җил әйтерсең лә гасырлар буе яңгыраган сулыш кебек пышылдый. Бу гади генә урында Садретдин Коневиның рухи сулышы әле дә Анадолу рухын хәтерләтә. Садретдин Коневи Анадолуда җитешкән иң әһәмиятле суфи һәм фикер ияләренең берсе. 13-нче гасырда яшәгән бу зур галим туган җире Малатиядан Конияга сузылган тормыш юлында, гыйлем һәм ирфан юлында тирән эз калдырган. Аның әтисе Мәҗдүддин Исхак Сәлҗүкле сараенда хезмәт иткән. Ул чорның танылган галиме һәм дәүләт эшчесе булган. Шушы рәвешле Садретдин бала чагыннан ук гыйлемнең һәм хикмәтнең кадерен аңлап үсә. Ул яшь-үсмер чагында ук ул чорның рухи үзәге саналган Мөхитдин Ибн әл-Гараби химиясенә керә. Коневи остазы Ибн әл-Гарабинең киң кырлы метафизика мирасын Анадолу җирендә яңа факел итеп кабыза һәм бу төбәкнең рухына нык тәэсир итә. Садретдин Коневиның тормышы төрек ислам тарихында күпер вазифасын башкара. Малатияда гаиләдән алган гыйлем һәм асыл мирас Конияда җимеш бирә башлый.
Ул яшьлек елларында Димәшк шәһәрендә остазы Ибн әл-Гараби янында якынча 20 ел гомер кичерә, суфичылык серләрен өйрәнә. Остазы вафат булгач, Көнәви Анадолуга, Коньяга кайта һәм калган гомерен бу изге шәһәрдә уздыра. Ул вакытта Конья Сәлҗүкле төрек дәүләтенең баш каласы, гыйлем һәм ирфанның үзәге була. Анадолу халкы Көнәви салган юлда галәмне бердәмлек тәрәзәсе аша күрергә өйрәнә. Аның аңлатмалары һәм тәгълиматлары гасырлар буе төрек ирфан традициясенең нигез ташлары булып тора. Госманлыдан бүгенгә кадәр исәпсез-хисапсыз хәнәкә һәм мәдрәсә җыеннарында аның фикерләре хөрмәт белән искә алына, әсәрләре кулдан кулга күчеп килә. Көнәви гомерен Коньяда шәкертләр тәрбияләү, әсәрләр язу һәм ирфан мәктәбе төзү эшенә багышлый. Ул язган әсәрләре белән ислам фәлсәфәсенә яңа офыклар ача. Мифтахул Гайб кебек әсәрләрендә суфичылыкның иң катлаулы мәсьәләләрен яктырта. Бүгенге көндә Садретдин Көнәви хәзрәтләренең төрбәсе алдында басып торган бер кеше шул хакыйкатьне аңлар. Бу җирләрдә нинди зур кыйммәтләр тәрбияләнгән. Коньяда җирләнгән бу бөек суфи төрек халкының рухи хәзинәсенең гади, әмма балкып торган җәүһәре. Садретдин Көнәви кебек дәрәҗәле шәхесләр төрек халкы дөнья цивилизациясына бүләк иткән рухи йолдызлар. Аның тормыш юлы гыйлем белән ирфанның, мәхәббәт белән акылның, көнчыгыш белән көнбатышның очрашуы турындагы дастан. Көнәви төрек ислам цивилизациясына уникаль төс биргән ирфан традициясенең алтын бөҗраларының берсе. Анадолуда Юнус Әмрә, Хаҗи Бекташивәли, Мәвлана белән бергә Көнәвинең дә маңгай тире һәм күз нуры бар. Коньяда гасырлар элек барлыкка килгән һәм бүгенге көндә дә җаннарыбызны тукландыручы бу ирфан чишмәсе төрек халкының күңел дөньясында мәңге агачак. Садретдин Көнәви бер шәхес кенә түгел, Анадолуның рухи җирлегендә формалашкан олы кыйммәт. Аны искә алу үз нигезләребезне, рухи дөньябызны яңадан ачу дигән сүз. Бөек суфи Садретдин Көнәвине рәхмәт хисләре белән искә алабыз һәм ул салган күңел күпре аша үтеп, милли һәм рухи кыйммәтләребезгә тагын да якын булырга телибез. Бу күпер Ибн әл-Гарабидан Анадолуга сузылган, аннан бүгенгә кадәр яктылык бирүче хикмәт юлы. Бу күпер төрекләрнең ирфан юлында һәр вакыт алдында булачак һәм юл күрсәтәчәк. Кыскасы, Садретдин Көнәвинең мирасы күңелләрдә яшәгән вакытта бу җирләрнең ирфан кояшы бер кайчанда батмаячак. Аның хикмәт һәм тәүхид нурлары элек булганы кебек бүген дә рухыбызны яктыртуны дәвам итәчәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәтнең танылган суфи һәм фикер иясе Садретдин Көнәви турында язмасын тәкъдим иттек. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшырыбызны Яршан интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц шлыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән w.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла.
Ярты сәгатьлек тапшырабыздан кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешенәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасы аша. Вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшырабыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK 33 Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.